Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатинолга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолыда безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. Шәһәрдә бу елны нинди үзгәрешләр көтелә? Шолда югары уку йортларына һәм урта һөнәри белем бирү йортларына кабул итү кампанияләре башланды. Абитуриентлар нинди һөнәрләр сайлый? 6 ел һәм 10 миллиард сум бүген хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыру нәтиҗәләре турында хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәм, республика проекты 2019 елда старт алды. Бу вакыт эчендә шәһәрдә 570 артык йорт яны территориясын яңартканнар. Капиталь ремонтка 10 миллиард сумнан артык акча юнәлдерелгән. Аларның күпчелеге юл эшләренә. Нечкәлекләр безнең алдагы материалда. Күпчелек йорт яны территорияләренең яше 30-дан 40 елга кадәр. Шуңа күрә Чолыда безнең ишек алды республика программасы аеруча кирәкле иде. Бу хакта шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы хәбәр итте. Руслан Вильданов сүзләренчә 2026 елга 68 ишек алдында ремонт үткәрү планлаштырыла. Финанслау лимиты 2 миллиард 500 миллион сум тәшкил итә. На текущий момент строительные работы ведутся в 40 дворах, включая демонтаж бордюров и старого асфальта, разбивку территорий и укладку нового покрытия. В 22 дворах работы выполнены, завершены. Уровень выполнения дорожных работ составляет 51%. Параллельно идет установка опор освещения в 22 дворах, в 34 дворах работы завершены. Выполнение составляет 66%. Күп санлы балалар шәһәрчекләрен һәм кымлы урам тренажерлары булган спорт комплексларын төзекләндерү планлаштырыла. Бу күпкә экологик һәм куркынычсыз вариант. Шолы мэры Мәгъдиев билгеләп үткәнчә, безнең ишек алды программасы кешеләр өчен булдырылган. Шуңа күрә халык белән очрашулар һәм киңәшмәләр уза. Я тоже в многоэтажном доме вырос. Понимаем, что это такое? Утром выходишь из квартиры во двор, вечером с работы или с учебы возвращаешься во двор. Двор – это наше все. Двор не выбирают, так же, как и соседей. И поэтому благоустроенный двор – это совсем другое качество жизни. Төзелеш эшләре вакытында агачларның бер өлеше киселде, әмма алар урынына яңадан үсентеләр утырту планлаштырылган дип хәбәр итте шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне. Нәкъ 85 ел элек Бөек Ватан сугышы илебез тарихында иң кан куйгыч һәм рәхимсез сугыш башлана. Миллионлаган кешенең гомерен алып киткән һәм һәр гаиләгә диярлек кагылган сугыш. Бүген бөтен ил буйлап шул исәптән яр Чаллыда да истәлекле акцияләр уза. Тулыра хәбәрчебез материалында. У меня 4 прадеда. В честь одного из прадедов у меня позывной «Япон». Сугышның нәрсә икәнен Тимур Нусратов ишетеп кенә белми. Ул махсус хәрби операциянең иң авыр участокларын үтүчләренең берсе бабалары изеннән киткән. Аның бабалары Фин сугышында катнашкан, Берлинга кадәр барып җиткән, Япон конфликт кында сугышкан. Я более чем уверен, что в каждой семье, в нашей российской, есть свой герой, которого мы чтим и помним. И об этом нужно говорить, это важно помнить. И так как сейчас идет специальная военная операция, увы, в каждой семье уже есть молодые парни, чьи-то отцы, чьи-то сыновья, чьи-то братья, которые уже внесены здесь на мемориальную доску. И о них тоже важно помнить. Они сейчас также борются с фашизмом, не побоюсь этого слова, как наши деды 85 лет назад. 1941 елның 22 июнендә 85 ел элек иртәнге сәгать 4-тә барлык сугышларның иң җимергеч кан куйгыч Бөек Ватан сугышы башлана. Фашистлар Германиясе Советлар Союзына һөҗүм итә. День это когда у меня дед, не приходя домой, по сути дела, был еще раз мобилизован уже на Великую Отечественную войну. До этого у него была Финская война, потом Великая Отечественная война, потом
естественно, Япония. Но когда я задавал деду вопрос, деду говорю, скажи мне про войну, я еще маленький был и так далее. Он ничего не отвечал, говорит, ничего просто. А у самого вот на кителе иконостас вот такой вот. Я говорю, за что эта медаль, за что эта медаль? Ну, это там мы были, там мы, это юбилейный, это юбилейный, это юбилейный, а там вообще не юбилейный, оказывается. Шәһәр 1 минутлык тынлык гомум Россия акциясына кушылды. 12 сәгать 15 минутта шаулар сугыш кырларынан әйләнеп кайтмаганнар, яу кырларында һәлак булганнар һәм гаять зур тырышлык белән тылда җиңү яулаганнар истәлегенә баш иделәр. Склоним свои головы перед памятью погибших наших соотечественников и будем помнить об этом беспримерном подвиге нашего многонационального советского народа. Вечная память поколению победителей, вечная слава нашим воинам. Чара мәңгелек ут янына чәчәкләр салу белән тәмамланды. Яршалла үз геройларын хәтерли, горурлана һәм хөрмәт итә. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Шаулда бүтін Россиядағы кебек үк югары уку йортларына һәм урта һөнәри белем бирү йортларына кабул итү кампанияләре башланды. Абитуриентлар кичәге мәктәп укучылары да, күлиятләр тәмамлаучылар да укырга керү өчен документлар тапшыра. Күпләр инде үзләренең булачак һөнәрләрен, тормышларында өстенлекле юнәлешләрен билгеләгән. Югары уку йортларының берсендә безнең тикшерү төркемендә булып кайтты. Снежана Андреева киләчәктә үзен башлангыч сыйныфлар укытучысы итеп күрә. 11-нче сыйныфны тәмамлаучы сүзләренчә, ул һөнәрен берничә ел элек үк билгеләп куйган. Я выбрала начальное образование, потому что люблю работать с маленькими детьми, а иностранный язык, потому что хочу посещать в будущем разные страны. Шолы дәүләт педагогика университетында бюджет урыннарына кабул итү алып барыла. Югары уку йортында әзерлекләрнең яңа юнәлешләре ачылды. Булар икътисад һәм идарә, һәм тәрҗемә, һәм реферация. Наибольшим спросом ежегодно у нас пользуется направление иностранный, второй иностранный, логопедия, психология. Но мы видим на сегодня динамику спроса на такие специальности, как русский язык и литература, математика, информатика. Я занимаюсь вольной борьбой, поступаю сюда для того, чтобы связать свою жизнь в дальнейшем с тренерской деятельностью и работу учителем. В принципе, работа с детьми очень нравится. Кабул итү кампаниясының беренче көнендә барысыннан да алда килгән абитуриентлар бүләкләр дә алдылар. Для тех абитуриентов, которые планируют сдавать вступительные испытания, это в основном выпускники после колледжа, они имеют право сдавать заявление до 15 июля. А все остальные направления подготовки, такие как магистратура, аспирантура, у них сроки уже заканчиваются в августе. Шолга Россиядан гына түгел, башка илләрдән дә абитуриентлар килә. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән ими булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А. Встречайте! Новый компактный кроссовер Tenet T4L уже в Акос Челны. Просторный салон, увеличенный багажник, надежный и экономичный двигатель. От 2 159 000 рублей. Приезжайте в Акос Челны.